Әйлән барырға ісім менен неме булды тип сорамагыз, RNT Production. Шул авырга калганымды белгәс, иреме шылтыратып әйттем, яуап урынына идәнгә төшкән телефон тавышы ишетелде. Телефонда алдыла, төшкә аш пешердеңме ди. Кайсы бер авырлык кызлар ирләрен яфалап карбуз сорайдар, кыйбатлы балык сорап яфалайдар. Ә мин ябай бисә карбуз утында коертылган стерлет балыгынан бәлеш ашагым килә. Шул яңгырак кына даруханага инеп, тест сатып алдым. Фармацевт бер миңә, бер исемә карап, телиме шикләнәһегезме ди. Эштең нимәле икән аңлап калдым да, әйтеп, ахиратым сатып алырга сораган тестты алдым да сырып киттем. Бер вакыт урамда китеп бара идем, арттан бер егет килеп, "Һеҙҙең менән танышырга буламы?" ди. Исемә каранга ой тип касты. Кыуып еттем дә, "Фидан, һинең бит кәләшең бар" тинем. Ахиратым Камасутра китабын биреп торды. Шул ята инде тудан йыйып. Минең менән ирем кеүек. Балалар ата-әсәһен кабатлай диләр. Нимә безнең балабыз кирпек үстереп сыйырлап йөргән артист буламы ди. Авырлы вакытта укыган китап баланың алдагы тормышында йогынты яһай диләр. Яңгырак Гитлерның Mein Kampf китабын укыдым. Хәзер визига барырга куркам, мыйыгы үсә башлагандыр тип. Авырлы булуның яхшы яктары ла бар. Мәсәлән, элек ирем менән икәүләшеп тибешәк, хәзер рәхәтләнеп мин тибешәм. Шулай йөрүе кайсы бердә ялкытып китә. Хәтта ирем дә баланың тууын 17нче елның фифаһынан да ныгырак китә. Иптәшем ничәнче айда йөргәнемне гел оныта. Бер вакыт кунакта 11нче ай тине. Ирем баланы эсендә ултыраты. Мин үпкәләп ултырмай улында яшәйтин. Хәзер улында срок ултыраты. Шул амнистия буенча иртәрәк сыгып куймаган инде. Авырлы хатын-кызга бөтә дөнья хакык тоела. Әмма белмәйм, Ринат менән яшәгәнгә шулай микән? Рахмәт.